Син иң беренче басып торган аяк астыңа кара. Туфрагың, җирең үзеңнекеме? Тирә-ягыңа колак сал. Синең телеңдә дә сөйлиләрме? Күккә күтәрелеп кара. Аяң үзеңнекеме? Кояш сиңа да башкаларга чәчкән кебек нурларын тигез чәчәрме? Татар халкының яраткан шагыйрәсе Нәҗибә Сафинаның менә бу фотосурәтен концерт афишаларында еш күреп була. Фотосурәт астындагы язмада бер түгәлсезлек бар. Аңа әлегә хәтле халык язучысы дигән рәсми исем бирелмәгән. Әмма түрәләр түгел, халык үзе аңа инде күптән бу исемне биргән. Бу шын әдип өчен иң зур бәя түгелме соң? Һәр кешегә дөньяда үзе туган нигезеннән дә якынрак җир юктыр. Менә Башкортстанның Яңавыл районының Кисәк Каен авылы да Нәҗибә Сафина өчен яшел бишек. Ул биредә туып үсә, кечкенә генә авыл мәктәбендә белем ала. Һәм нәкъ менә Кисәк Каенның искиткеч гүзәл табигате кочагында аның беренче шигырьләре иҗат ителә. Жылыттылар мине, үшеттеләр, яраттылар мине, тараттылар. Йылдызлы күк дигән мәңгелекнең күзләренә хәтта караттылар. Мин бу җирдән шул кадәр күп алдым. Бурычлы мин җиргә, зур бурычлы, калдырып китәм куенымда йөрткән туган туфрак дигән тик бер ушны. Яхья Юсупович дигән укытучы бар я. Ул һәр вакыт безнең хәтерне ныгыта. Токтага сүзләрне яза да кабатлата. Рәттән 5 сүзне яза, 5не кабатлата. Бер 5 алам. 10-ны яза, 10-сын да рәттән кабатлата. Тагын 5ле. 20-не язды. Мин тагын 5ле алдым. 25-не язды. Һәм мин 25-ен дә әйттем. Соңгысы алай түгел, Сафина ди. Күрдем бит инде. Үч итеп 5ле куймаска булагыр, әйтә бит инде. Ашу нык килде минем моңа. Моның кашлары шундый икесе бергә килеп кушылдылар. Утыра бу миңа карап 5ле куймаска. Мин кабатлыйм. Яхья, Яхья, Ядиона, Яхьял. Әле генә килгән ашуым кинәт чыкты да китте миннән. Әллә нәрсә булды. Яхья, Яхья, Ядиона, Яхьял. Бу әллә рифма, җырлап тора. Мин үземнең шигырь әйткәнемне аңладым. Шул вакыйгадан соң ул ритм һәм рифма дигән серле ике зур дөнья эчендә кайнап яши башлый. Кайда гына җыр, я шигырь яңгырамасын, радиодамы, урамдамы ул туктап, аның көйле аһәңен тыңлый торган була. Бөтен сыйныф укучылары, егетләр чабышалар. Менә мин чапмыйм. Минем кырда мәктәпнең иң яхшы математигы Мәһүрә утыра, Хузина. Мин Мәһүрәгә әйтәм, Мәһүрә, тыңлале мине. Кая тыңлыймсың ди, тавыш. 27 балада инде. Шуннан мин Мәһүрәне теге укытучының узын өстәленең астына тартып кирттем. Башкалар йөгерәләр өстәл өстәреннән һәм бер кемгә дә күрсәтмичә, шул кадәрле кыен ул шигырьне кешегә күрсәтү. Мин үземнең шигырьне Мәһүрәгә укыдым.
Укып бетердем, Мәһүрә миңа сорау бирде. Бу Тукай шигыреме? Ди. Миңа дөньяда үтән бер бәйдә кирәкми иде инде. Мин бу җирдән шул күпме язлар алдым. Күпме назлар алдым мәхәббәттән. Җәйләреннән күпме җылы алдым. Сагышларым иделләргә салдым. Күпме серләремне сыйдырды ай. Давылларда күпме ярсуларым. Күкрәүләрем күкрәгемә сыймый. Ташкын иттем күпме кар суларым. Минем әнием дә гади гына түгел иде. Сүзләргә рифма табып сөйләшә иде дип искә ала Нәҗибә ханым. Ләкин без балалар кечкенә чакта аны аңламаганбыз икән дип тә куя. Гаиләләре ишле, 5 бала, һәрберсе ниндидер бер талантка ия. Нәҗибә әнисе кебек шигырьләр яратса, олы абыйлары музыкага һәвәс. Теләсә кайсы музыка инструментын кулларына тоттырсаң, шунда уйный башлыйлар иде дип. Әнкәй гаҗәеп кырыс холыклы һәм хәреф танымый торган. Укымаган булып чыга бит инде. Без исебез китә иде. Бөтен нәрсәне карый, көндәлекләрне укымый. Көннәрнең берсендә мин әнкәйгә шигырь укытырга уйладым бит. Кешедән яшереп кенә әнкәй бит ул. Мин бит кыз кеше әле. Шуннан соң әнкәй әйтәм, укып каралар минем шигырьне. Үзем кып-кызыл булдым, тирләп чыктым инде. Ояласың, бер кемгә дә күрсәтеп булмый. Бу шигырь ул шәрә җан. Шуны күрсәтергә шул кадәр оят, аны ихласлык ул менәйме. Әнкәй карап торды, кызым. Мин бит укый белмим бу хәрефне. Ис китте. Безнең әткәйне авылның иң акыллы кешесе диләр име. Әнкәй укый да белмәй. Авызымны ачып калдым. Әткәй кайтуга малга су чыгарам дигән хәйлә белән тиз генә чыктым да әткәйгә әйтәм: "Әткәй, безнең әнкәй укый да белмиме?" Әткәй шәхсенә генә төшеп җибәрмәде. "Нигә алай дисең, кызым?" ди. Әйтәм: "Үзе әйтте." Урыс хәрефен танымый бит ул", диде. Гарәп язуында укыган әниләре рус хәрефе кириллицаны өйрәнергә теләмәгән. Аларның өендә иске китаплар күп була. Мөхәммәдияр, Баруди, 30 имәни әсәрләрен аның әнисе яттан сөйли торган була. Зур, бай китапханәне изге мирас итеп совет заманында чоланда яшереп тоталар. Күрше күләм ятлар өчен әнисе гадәти, белемсез, хәреф танымаучы хатын. Ә чынлыкта исә татарның бай әдәбиятын су урынына эчкән белем иясе. Иҗат ул акылның, хисләрнең очышы, акыл вә хисләрнең хөррият качышы. Иҗат ул йөрәкнең җыр сыккан мизгеле, ак белән караны тануы изгенең. Мәктәпне тәмамлауга Нәҗибә Казанга, Ленин исемендәге университетка укырга ашкына башлый. Күрше таныш егетләре инде күптәннән шунда бит. Безнең авылдан Мөхәммәдхан Атнагул да Казанда укыган әйме. Шуннан соң Риза Ишмурат та Бәдрәштән күрше авылдан, безнең апа белән аби Бәдрәш авылында укыды. Бәдрәш авылында мин дә 1 ел укыдым әле Камышбай йортында. Бар да Казанга китәләр. Беренчедән, икенчедән кешегә әйтмичә генә йөрәктә генә тотып тора торган уй бар. Димәк, Илдар Юзеф анда шагыйрь икән. Шигырь язам икән, булдырам икән, мин дә язам дип уйлыйм. Кешегә әйтмим, бер кемгә дә әйтмичә генә киттем, килдем. Бөтенесен Биштегә бирдем бирүен. Ләкин бер дүртле алдым мин. Бик шикләнеп калдым мин. Ленин университетына дүртле алгач кирип булмас мөгаен.
Кайта-кайтышка Янаулның ранасына кердем дә, минем әйтәм, укытучы итеп җибәрегез. Нәҗибә син җибәрәбез. Рус теле һәм әдәбияты укытучысы итеп мине юнәлеш бирделәр миңа, юллама. Бар менә шул авылга барырсың, укытырсың. Мин әгәр дә университетка кермәгән булсам, әткәй алдында башны югары тотып, мин укытучы булып барам дип кенә әйтәм бит инде. Үзем ут янам. Теге дүртле мине мөгаен университетка кертмәгәндер. Кулда юллама. Икенче көнне миңа чакыру килде бит. Кергәнмен университетка. Бүген ул университетта укыган елларын тормышымның иң бәхетле вакыты иде ди. Чөнки аның укытучылары 20нче гасыр уртасында татар халкының иң күренекле, иң белемле әдипләре Диләрә Тумашева, Хатип Госман, Миркасым Госман, Гомәр Саттаров, Мөхәммәд Мәгдиев, Ибраһим Нуруллин һәм Альберт Фәтхи була. Академик Альберт Фәтхи белән яшь студент кыз еш кына китапханәдә очрашалар. Еллар үткәч, Нәҗибә Сафина «Кара шикәр» дигән хикәя язачак. Һәм бу әсәрен ул үз укытучысына, дустына, ярдәмчесенә, галимгә Альберт Фәтхигә багышлаячак. Альберт Фәтхи белән аңа соңгы мәртәбә 90нчы елларда мәйданнар шау-гөр кайнаган вакытта күрешү насыйп була. Шундый бер вакытта Нәҗибә, таптым бит мин сине, дип кычкыра берәү. Бит мин югалган идем бикәнни. Кем булыр бу? Карыйм, Альберт Фәтхи. Нәҗибә, китмә. Тезләнде. Яратам мин сине. Мин инде балачага түгел бит. Нишләргә белмичә, менә шул кадәр шарасыз калдым. Бер мизгелдә мин хатын-кызлар мондый чиракта нишлиләр, нинди җавап бирәләр дип кычкырырга әзер идем. Мине майдан әйләнә, кемдер килеп мине эләктерде. Мин тезләнгән килеш Альберт Фәтхи турып калды. Алып киттеләр. Котышкыч майдан кайный. Һәм birazdan iştəm Альберт Фәтхи bir ялгызы бүлмәсендә вафат булган. Мин мәхәббәттә кырыс идем ди. Сөйлеп, яратылып яшәргә, үз ярын табарга аңа еллар узгач кына насыйп була. Ялгышулардан соң, аерылышулардан соң, ялганнан соң, хыянәттән соң ул якты кояш нурларында шия кебек өлгергән мәхәббәттә җан тынычлыгын таба. Мөдәррис Әгләмов белән Нәҗибә Сафина студент елларында ук танышалар. Яшь йөрәкләр шигърият дигән зур, сихри дөнья эчендә кайныйлар. Әмма язмышның тәкъдире башка булган ахры. Еллар узгач кына мөдәррис үз ялгышын таный һәм Нәҗибә янына килеп гафу үтенә. Көннәрнең бер көнендә миңа үзебезнең төркемнең егетләре Нәҗибә китсен, мөдәррис яныннан диделәр. Битемник микән? Аның баласы булырга тора. Һәм чынлап та Рина дигән кыз килеп керде, күмәнле. Мин мөдәрристән йөгереп качтым. Ләкин ни кызганыч, мөдәррис аңа өйләнмәде. Яңадан ул Казанда өйләнеп караган булган, ләкин тагын барып чыкмаган. Инде 11 ел буенча мин килгәнче Казанга кабат кайтканчы, әлеге дә баягы бомж хәлендә гыйдай булып йөргән, язган. Мөдәррисне шигъриятен яратып караучы кешеләр күп иде. Ул аны гафу итә. Мөдәррис соңгы сулышына кадәр Нәҗибә өчен зур таяныч була. Ул миңа терәк булды, курыкмаска өйрәтте ди Нәҗибә ханым. Мөдәррис Әгләмов 60 яшендә узак авырганнан соң бу фани дөньядан китә.
Инде синең җаның галәмдәдер. Мин ишетәм синең тавышыңны. Синең җаның изге каләмдәдер. Синең җаның белән язамдыр мин. Безнең җаннар күптән берләшкәндер. Берләшкәннәр фани дөньяда ук уртак максат өчен көрәшкәндә. Син көтеп торма кешедән, эшеңне үзең эшлә. Сүзләре булмагач әйтәлмиләр инде. Көтеп торалар кушканны гына аны мал да эшли. Дип әйтә иде. Аның кабер ташында язылган: "Теләмим мин баш ияргә, баш былай да илә ул, баш иярдәй кешеләргә." Һәм өстән язып куелган: "Гомерлек гәүдәм эчендә тыпырчына икән мәңгелек." Мәңгелек аның гомерлек гәүдәсе эчендә. Мәңгелек ул әлбәттә үлә белми, мәңгелек ул әлбәттә галәмдә. Мин яхшыны яхшы икән күрәм. Мин безнең бу дөньяда бик күп яхшы нәрсәләр бар икәнен беләм. Ләкин медаль бер генә яклы булмау сәбәпле без менә шушындый хәлдә яшибез. Шушындый халәттә яшибез. Безнең бүгенге тормышыбыз гаҗәп фаҗигаи яшәеш. Без әле хәтта шагыйрьләр, искиткеч яхшы шагыйрьләр, көчле шагыйрьләр, менә яшьләрдән Лилия Гыйбадуллина дигән шагыйрә бетәбез дип язган әйме. Мин ул сүзне язасым килми. Мин аны язмыйм. Мин бер дә андый сүзне язмадым. Тукай әйткән бит, кемсә милләт үлә дип әйтә, ул аны үтерүче дип әйме. Мин әлбәттә бу нәрсәгә ышанмыйм. Ул фикер бит материальләшә әйме. Аны әйтмәскә дә кирәктер. Милли мәгариф системасын югалтырга ярамый. Аны торгызырга кирәк. Хәтта бер конституциягә дә һәм Россияныкына, һәм Татарстанныкына каршы килми бу эш, гамәл. Хәтта мәгариф эше муниципалитетларның үз эше дип язылган. Мин таң калам. Нәрсәдән куркып шушындый меңәрләгән ел буенча җыелган? Ул бит сезгә нефт кенә дә түгел. Ул бит хәтта басулардан җыеп алган уңыш кына да түгел, печән генә дә түгел. Аны бер нәрсә белән дә чагыштырып та, бер нинди вакытлар белән узыштырып та булмый торган байлык бу тел. Мин, мәсәлән, минем телем бүген үлә икән, мин иртәгә үләргә әзер дигән әйбер, иртәгә үлә икән, мин бүген үләргә әзер дигән сүзне бөтен җаным белән аңлыйм. Минем гомремнең максаты булган шигърият, сүз минем яшәешемнән, минем җанымнан китә икән, миңа мондый яшәү кирәкми. Мин бу сүзләрне кызыма да, оныкларыма да әйтәм, һәм алар да минем белән риза. Минем оныгым хәтта мине өйрәтерлек татарча сөйләшә. Нишләп калган күп язучыларның балалары туган телләрен белми? Бу бит җавапсызлык, бу милләтнең киләчәге алдында котышкыч җавапсызлык кына түгел, җинаят. Шагыйрь, язучылар өчен милләт алдында җинаят дигән сүз. Бер дә кайтмас җиргә китеп барам. Сагынсагыз сез дә киләчәксез. Әмма китү язык язучыга. Милләт калса әгәр киләчәксез. Милләт калса телсез, киләчәксез. Караңгы гүр якты була алмый. Авыр туфрак була алмый җиңел. Насары көлә, җиңел, җиңел. Бер дә кайтмас җирдә саным ятыр. Җан мәңгелек анда бара алмый. Гынахлар да керә гүребезгә, саныбыздан бер адым да калмый. Керер гәүдә эзләп очар җаннар, инәлерләр кая татар, татар.
үлеләргә шундый авыр булыр, гамсезлеге туфракларын таптар. Иң беренче чиратта телне шагыйрь, язучы сакларга тиеш. Аның язучысы нинди телдә язасың? Китапны кем язасың? Әкиятне кем язасың? Фәнне нинди телдә язарсың? Халык биргән исемнән дә зуррак исем юк. Мин тегеләйдә халык мәхәббәте белән яшим бит. Менә ничәмә еллар, 31 ел инде мәйданда шигырь укыйм мин. Һәм һәр вакыт шул иртәгә бәйрәм була дигән көнне минем өемә йөздәгән шалтыратулар киләсеңме? Кил. Хәтта шунда барганнан соң көтеп торалар. Кайсан? Хәзер чыгасыңмы? Мине артымнан этеп алып киләләр. Хәтта күтәреп сәхнәгә мендереп бастырып куялар. Әйтәләрме, программа кертәләрме, юкмы? Мин бер дә көтмәдем. Һәм һәр вакыт шигырь укып килдем. Аның сүзе кылыч кебек. Аның кыю шигырьләре кагаз яра. Аның зирәк фикерләре халык күңеленең иң тирән почмагына, күкне тетрәндергән яшен кебек үтеп керә. Аның дәрәҗәләре дә, халык исемнәре дә, премияләре дә, медальләре дә юк. Әмма аның халкы бар. Аның сүзе бар. Аның шигыре бар. Иҗат ул йөрәкнең җыр сыккан мизгеле, ак белән караны тануы изгенең. Иҗат ул шундый көч, җырлата җаннарны, ай белән кояштан аттыра таңнарны. Иҗат ул чишмәнең җаныңда типкәне, гап-гади кешене илаһи иткәне. Иҗат ул хисләрнең җандагы сәҗдәсе, акылның ахырда тануы бәндәсен.